Milli стратегияны гел тәнкыйтьлисез, ә үзегез аның нинди булырга тиешлеген язмагансыз дип язалар миңа. Milli стратегияның нинди булырга тиешлеген моннан күп еллар элек инде Туфан Миңнуллин язып калдырган иде. Ул менә бер бит кәгазь булырга тиеш. Һәм шул бер бит кәгазьдә кешегә аңлаешлы, бөтен кешегә дә аңлаешлы кыска җөмләләр белән төп максатларын язып чыгарга кирәк. Аңа теге суга сәнәк белән язган шикелле итеп әллә нинди матур сүзләр язып утыруның бернинди дә кирәге юк. Аны барыбер бер кеше дә укымый. Төп максат менә хәзерге заманда минемчә ул татар халкының дәүләтчелек символларын саклап калу, киләчәк буыннарга җиткерү өчен хәзерге замандагы стратегия бу. Ул татар халкының дәүләтчелек символлары, президенты, герб, дәүләт советы, гимн, Татарстанның флагы, теле һәм иң мөһиме аның менә бу тупрагы, төрекләр әйтмешли, территориясе, шикләре, менә шушы Татарстанның республика дигән атамасын саклап калу һәм бөтен татар халкының максаты менә шушы булырга тиеш минем уйлавымча. Тарих ул теге спираль буенча бара, дәвам итә һәм ниндидер тарихның бер борылышында менә шушы ниндидер бер эффект бирәчәк. Менә шушыны әгәр без саклап калып, китереп җиткерсәк татарның телен, дәүләтчелек атрибутларын, хәтта бутафор рәвештә булса да ул сакланып калырга тиеш. Менә инде мәсәлән күз алдына китереп карасаң, 1920 елда ТССР игълан ителмәсә, Совет заманында аны саклап калмаган булсалар кешеләр менә 90-нчы елларда нинди территорияда дәүләтчелек игълан ителер иде икән? Ул игълан ителә дә алмас иде. Чөнки мәсәлән без карасак, анда Нагайбекләрне, Себер татарларын, аларның территориаль автономияләре юк иде һәм алар дәүләтчелекне игълан итә дә алмадылар. Ниндидер һәм хәзерге аларның карасак, хәзер алар ничек яшиләр дип, аларның хәлләре безнеке белән чагыштырганда бик мөшкел. Шуңа күрә безнең татарның бөтен максаты менә шушы дәүләтчелек атрибутларын саклап калу булырга тиеш. Һәм шушы һәр татар кешесенең үз урынындагы вазифасы да шул булырга тиеш. Татарның дәүләтчелек атрибутларын саклап калу. Нәрсәнедер без әле яклап саклап кала алмаска мөмкин, әмма менә шушы төп әйберләрне әйтүемчә бутафор булса да сакланып калырга тиеш ул. Чөнки ул сакланып калса ниндидер эффект бирәчәк. Мәсәлән, күз алдына китереп карасак, анда 1552 елда бик зур ялгыш җибәрәләр. Алар ханбикәдән, ханнан баш тарталар, аны җибәрәләр Мәскәүгә һәм көрәшә башлыйлар. Хан киткәннән соң инде син саклый алмыйсың үзеңнең дәүләтеңне, синең дәүләтчелек символы югалган дигән сүз. Һәм шуңа күрә дә саклап кала да алмаганнар дәүләтне. Аның өчен генә түгел, билгеле, әмма менә бу зур ялгыш булган символик рәвештә халык кем өчен көрәшәсе икәнен дә белми. Әгәр дә хан югалган икән, хан китеп барган, Мәскәүгә киткән икән, халык кемне яклап сугышырга тиеш? Мондагы җирле җитәкчеләр нимә, алар кем соң дигән шундый сорау тугандыр халыкта. Шуңа күрә безнең стратегиядәге төп максат кыска җөмләләр белән язып куярга кирәк менә шулай. Без үзебезнең дәүләтчелек символларын саклап калырга тиеш. Үзебезнең телне, үзебезнең шикләрне һәм үзебезнең республиканы. Һәм аларны саклау ул теге аерым кешеләр дип кенә күз алдына китерергә кирәкми. Без ниндидер саклау турында сүз барганда, ниндидер конкрет шәхесләр турында да сүз бармый, хәтта дәүләтчелек символларын саклап калырга кирәк. Һәм киләчәктә мин ышанам, ул ниндидер эффект бирәчәк. Чөнки тарих әйтүемчә спираль буенча бара.